Ya dostlarım, xeyirli tevlik vaqti sizga. Kütüp alınğan gündə kelib jetdi. Bu yıl bilen sabullaşabız bugün. Şuna göre neticeler yazar vaqt. Uzun barışı yıl jırçılarımız için nindi bulgan? Bugünkü tapşırı barışında söylermin. Min Renat Atay Top Klip hit paradına beyram startı berem. Başlıyoruz. Bu yıl bilen birge Zarina Hasan şunu da hit paradımızda düşüp kalıp bara. Lakin bu vaqtlıca gına dep ışanıp kalabız. Oңышlar сиңа, Zarina. Şahar bilen ağıl arasında, iki küskəyimnin qarasında, yürür bilə yürüb alaşağım, көңіліме uylap қалашağım. Көңіліме uylap қалашağım. Көңіліме uylap қалашağım. Tak, yıl ahırında gına qaysı klip üsteler eken bizge? Hazır bilirbiz. Premierini qarşı alığız. Көңілімді бір нұр болып қал, сүнмәдә қабынмада хисләріңні йөгәнләдә юқсынма сағынмада син һаманда сер болып қал, юғалма табылмада көңіл қылларына башқа рөхсәтсез кагылмада син һаманда сер булып кал, югалма табылмада күңел кылларына башка рөхсәтсез кагылмада. Күңелемдә бер тамчы нур сүнмидә кабынмыйда Минем өчен һаманда сер югалмый табылмыйда син һаманда сер булып кал, югалма табылмада күңел кылларына башка рөхсәтсез кагылмада син һаманда сер булып кал, югалма табылмада күңел кылларына башка рөхсәтсез кагылмада. Тормышымда мың болып қал, ұнытылмада юғалмада аңла минем хәлләремне жан авазын тыңла Син һаманда сер булып кал, югалма табылмада күңел кылларына башка рөхсәтсез кагылмада син һаманда сер булып кал, югалма табылмада күңел кылларына башка рөхсәтсез кагылмада син һаманда сер булып кал, югалма табылмада күңел кылларына башка рөхсәтсез кагылмада
Макет парадыбызны дәвам итеп, тапшырууның партнеры булган Сочи стоматологиясы белән таныштырасым килә. Материаллары югары сыйфатлы, бәяләре дә тешләми. Чуйкова 27А, Сибир тракты 23 адреслары буенча урнашкан. Телефоннары 216 57 25. Сочи стоматологиясына рәхим итегез һәм елмаеп, көлеп яшәгез. Ә хәзер матур клип белән дәвам итәбез. Сезнең каршыда Марат Галимов һәм Ленара Батталова. Yazmışqa uğrildi Qarashın nazıma tırındı Xatirlisinmi Qavuşturğan ixlas suyuni Xatirlisinmi Hasirga
Рәдиф Зарипов Уфада сольный концертын куйган. Яңа җырлар белән тамашачыларын сөендергән. Бу елга куйган максатлар үтәлде дип сөенеп уртаклашты Рәдиф үзе. Әле киләсе елга традицияга кертеп тә концертларын оештырырга исәпли. Барысы да килеп чыгачак. Уңышлар, Рәдиф. Tağdan тұрып шықтым орманларға, туқтап тыңладым кәкүк тавышын. Санамашы кәкүк ғұмыр минутларын, біз бит әлі яшәп туймадық. Санамашы кәкүк ғұмыр минутларын, біз бит әлі яшәп туймадық. Балқый иң матур мәлі дүнияның яме. Санамашы кәкүк ғұмыр минутларын, біз бит әлі яшәп туймадық. Санамашы кәкүк ғұмыр минутларын, яқты мезгілләріне әлі узмадық. Rabbim şul kadar yaşar biz, ni bulsa da Xıday kulanda. Sanamaşı kәkүk ғұмыр minutların, biz bit әлі яшәп туймадық. Sanamaşı kәkүk ғұмыр minutların, biz bit әлі яшәп туймадық. Санамашы кәкүк ғұмыр минутларын, ятты мизгіліне әлі узмадық. Біз бит әлі яшәп туймадық. Дуслар, тапшырыбызны карамыйча калсагыз, tntv.tatar сайтына кирип, үзегезгә уңайлы вакытта карый аласыз. Шунда ук яраткан җырчыгызга тавыш та бирә аласыз. Тизрәк кушылыгыз. Зәңгәр күкне иннәр иде, кешедә канат булса. Ялгышларсыз яшәр иде, тигез юллар үтәр иде, язмышын үзе язса. Яратсаң үзең китмисең, яратсаң бәхет телисең, үзеңнән киткәннәргә. Йөрәк берне кабул иткән, тик ул гына түргә үткән, юл ягып бүтәннәргә.
bilmez idi, bäxtni de bilmez idi. Mehabet uçramasa, qarlar yağsa to'nar idi, jil iskende sınar idi, yüragi yaratmasa. Yaratsan o'zing yetmiysen, yaratsan bäxt diliysen, o'zingdan ketganlarga yürek birini qabul etgan, tek ulg'ina to'rga o'tgan, yo'l yopiq bo'tanlarga. Айдар Темирбаевка келгенде көп яңа жырлар ижад етілді. Эстрада йылдызлары белән берлектә үземнең жырлардан торган зур концерт оештырдым. Пекарнямда яңа төрле ипиләр пешә башлады. Яңа сәүдә нокталар артты. Бу елдан бик канәгатьмен дип елмайды ул. Айдар абый, алга таба да зур уңышлар сезгә. Нишләргә дә белмим, үпкәләп тә йөрим, әле сиңа, әле үземә. Нигә яшьлек язы күрештереп калды икебезне, бары бер генә. Син кайларда җаным, гомер үткән саен, сагынамын сине тагында. Соң булса да күреп, бөтенләйгә диеп, кайтарасым килә яныма. Син кайларда җаным, гомер үткән саен, сагынамын сине тагында. Соң булса да күреп, бөтенләйгә диеп, кайтарасым килә яныма. Bir күрештек бары, ләкин истәп калды, күз алдымнан китми карашың. Эх, нигә без нигә уйламаган бердә, йөрәкләрнең ярсып янасың. Син кайларда җаным, гомер үткән саен, сагынамын сине тагында. Соң булса да күреп, бөтенләйгә диеп, кайтарасым килә яныма. Кайларда син бүген күрен, әле күрен булыр иде, бәлки аңлашып. Оныттырылып түгел, әле дә бит күңел, синең янда йөри адашып. Син кайларда җаным, гомер үткән саен, сагынамын сине тагында. Соң булса да күреп, бөтенләйгә диеп,
Кайтарасым килә яныма. Син кайларда җаным, гомер үткән саен, сагынамын сине тагында. Соң булса да күреп, бөтенләйгә диеп, кайтарасым килә яныма. Соң булса да күреп, бөтенләйгә диеп, кайтарасым килә яныма. Кайтарасым килә яныма. Телевизор караучыларыбызны тизрәк тапшыруның партнеры булган Сочи стоматологиясе белән таныштырасым килә. Материаллары югары сыйфатлы, бәяләре дә тешләми. Чикова 27А, Сибир тракты 23 адреслары буенча урнашкан. Телефоннары 216 57 25. Сочи стоматологиясына рәхим итегез һәм елмаеп, көлеп яшәгез. Ә хәзер хит парадыбызга әйләнеп кайтып, сүзне Азат Фазлыевка тапшырабыз. Ничек матур башланды
Алмаз Мирзаянов һәм Зөлфирә Шәйдуллина Мирзаянова узып баручы ел турында булай дип әйттеләр. Иң зур нәтиҗәле эш быел сабыебыз туды. Эшләргә килгәндә яхшы концерт программасы күрсәттек тамашачыларыбызга. Тик тормадык, иҗатта да, гаилә тормышында да нәтиҗәле эшләр эшләнде, Аллага шөкер. Киләсе ел тагы да уңышлырак ел булсын дигән теләктә калабыз дип елмайдылар. Уңышлар сезгә, Мирзаяновлар. Ул болытлар хәзер юктыр инде. Юктыр нәкъ мин карап ятканы. Балачакның хыяллары төсле зәңгәр күктән болыт акканын бармы синең карап ятканың? Ә минем бар. Алмаз бигрәк романтик инде. Карагыз әле, дөрестән дә элек кешеләр шушылай торып капка каршында сөйләшеп утырганнар дип әйтәләр. Дип әйтәләр ди. Мин күрдем ул вакытларны. Мин бит синнән 10 яшькә зуррак. Алайсам сезгә тигез катлык теләп булмый икән инде. Шуннан да без картайгачтан ниндирәк булырбыз микән ул? Нормаль булырбыз. Әнә, Генабый Флюр ападан 10 яшькә зуррак. Бер дигән яшәбет ала. Күзлегем кая минем? Күзлегем кая минем? Кая минем күзлегем? Гена. Күзлегем кайда минем? Монда икән бит күзлегем. Мин сиңа машина табып куярга кушкан идем. Фотосессияга таптыңмы? Бәхет үзе кыша бүген иңемнән, матур сүзләр ишетәм диңемнән. Син гомергә булсаң иде янымда, урын түрдән булыр бәгым җанымда. Җанымда, яннарымда ул булганда ялгына, үзгәрмичә шундый булып калгына. Яннарымда ул булганда ялгына, үзгәрмичә шундый булып калгына. Ничек диеп сораучы, төшләремне гел яхшыга юраучы. Мин бәхетле гади сүздән шул гына, андый сүзләр әйтә ала ул гына. Яннарымда ул булганда ялгына, үзгәрмичә шундый булып калгына. Яннарымда ул булганда ялгына, үзгәрмичә шундый булып калгына. Яннарымда ул булганда ялгына, яннарымда ул булганда ялгына. Ярты сүздән күңелемне аңлый ул, Йөрәгемә һичбер яра салмый ул. әйтерсең лә без кавышкан күптәннән, без бәхетле, бәхет безне көткәннән. Яннарымда ул булганда ялгына, үзгәрмичә шундый булып калгына. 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 Яннарымда ул булганда ялгына, яннарымда ул булганда ялгына. Алдагы позицияда Илнар Сәйфиев.
Аның шулай ук иҗатында да, гомумән тормышында да зур эшләр эшләнелгән. Бу елдан бик канәгатьмен дип уртаклашты Илнар әфәнде. Ә хәзергә TNTV Production белән төшерелгән клибын сезгә дә тәкъдим итәбез. Бергәләп карап китик. Bir күрүдә гашык иттең мине, күз алдымнан бер дә китмисең. Көне төне сине генә уйлыйм, ә син нигә мине күрмисең? Кабул итеп минем сөюемне, мин сузамын сиңа кулымны, синең белән бергә җитәкләшеп үтәр идем тормыш юламаны. Кабул итеп минем сөюемне, мин сузамын сиңа кулымны, синең белән бергә җитәкләшеп үтәр идем тормыш юламаны. Төшләремә минем син керәсең, ай йолдызым булып янасың. Ишет мине шушы дөньяларга, минем өчен син бит тугансың. Кабул итеп минем сөюемне, мин сузамын сиңа кулымны, синең белән бергә җитәкләшеп үтәр идем тормыш юламаны. Кабул итеп минем сөюемне, мин сузамын сиңа кулымны, синең белән бергә җитәкләшеп үтәр идем тормыш юламаны. Синнән башка беркем кирәк түгел, сине генә мин бит яратам. Бәхетемне таптым дияр идем, син дә мине әгәр яратсаң. Кабул итеп минем сөюемне, мин сузамын сиңа кулымны, синең белән бергә җитәкләшеп үтәр идем тормыш юламаны. Кабул итеп минем сөюемне, мин сузамын сиңа кулымны, синең белән бергә җитәкләшеп үтәр идем тормыш юламаны. Кабул итеп минем сөюемне, Лилия Ишемярова өчен бу ел бик уңышлы булган. Бик күп матур җырлар яздырган һәм иҗади өлкәдә иң зур казанышы Башкортстанның халык артисты исеме алуы. Лилия ханым, сезне чын күңелдән котлыйбыз һәм TNTV Production белән төшерелгән клибыгызны куеп җибәрәбез.
өчен балам, мин бит һаман янам, еракларда синнән булып та. Әти, әни китте диеп туган яктан, эзләреңне берүк сутма. Әти, әни китте диеп туган яктан, эзләреңне берүк сутма. Кайгың булса сизмәс, шатлыгыңны бүлемәс. Дус түгел, дустың булып та. Сиңа киңәш иткән, сине кеше иткән, яхшы дусларыңны онытма. Сиңа киңәш иткән, сине кеше иткән, яхшы дусларыңны онытма. Кайчак якын туган, ерак туган кебек, күрше генә бергә торып та. Сине туган иткән, кайтуыңны көткән, туганнарың барын онытма. Сине туган иткән, кайтуыңны көткән, туганнарың барын онытма. Синең белән уйда, синең белән юлда, синле минем дөньям әле дә. Вәгъдә иман әни нәсихәтләреңне йөрәгемә алдым мәңгегә. Сине өзелеп сагынып янган йөрәгемне суытмамын әни мәңгегә. Кайтсам ялларымда, ишек алларында, көтмә инде әнкәй, юк инде. Сагынырга калды гомерем буйларына, әнкәй сине, әнкәемне өйнә. Ли Шамсин һәм Артур Маузерның еллары Дубайда башланган. Аннан Татарстаныбызга кайтып, гөрләтеп, туй уздырганнар, яңа җырлар, клиплар төшергәннәр. Төрле чараларда чыгыш ясаганнар. Кыскасы, алар канәгать. Шулай булгач, без дә елмаеп сезнең клипны карауга күчәбез. Күктәнге бүләк иде, хәзер генә ачылды. Синең кулыңда тартма, һәм уйларың буталды. Кай вакыт шулай була, әйе, уеннан уймак чыга, әйе, мәхәббәт тик вакытка, әйе. Hiç de boysunlarga теләми бердә. Яшисең, сулыйсың, тирән сулыш калып, дәшмисең, уйныйсың, сөюеңнең көлеп. Ә бит син аңлыйсың, әйе, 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 сөю
яши алмыйсың. Йөрәк көтмәде. Әйе, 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 мәхәббәт җиңде. Әйе, әйе, әйе. Үстен язылган әсәр, укыла Хода белән. Таушалган кәгазь битләр нәкъ сине тасвир итә. Кайвакыт шулай була. Әйе, уеннан аймак чыга. Әйе, мәхәббәт тик вакытка. Әйе, һич тә буйсынырга теләми бердә. Яшисең, сулыйсың, тирән сулыш алып. Дәшмисең, уйныйсың, сөюемнең көлеп. Ә бит син аңлыйсың. Әйе, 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 сөюсез алмыйсың, яши алмыйсың. Яшисең, сулыйсың, тирән сулыш алып. Дәшмисең, уйныйсың, сөюемнең көлеп. Ә бит син аңлыйсың. Әйе, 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 сөюсез алмыйсың, яши алмыйсың. Йөрәк көтмәде. Әйе, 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 мәхәббәт җиңде. Әйе, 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 әйе. Мәхәббәт җиңде. Әйе, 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 әйе. Узып баручы ел Ринас Шихапов өчен дә бик уңышлы булган. Мәдәният өлкәсендә дә, башка өлкәләрдә дә зур уңыш китергән елларның берсе буларак саный әлеге елны Ринас әфәнде үзе. Киләсе еллар да нәкъ шундый булсын дигән теләктә калабыз. Уңышлар сезгә. Бер карасам уйлатам, бер карасам уйнатам, бер карасам елмайтам, бер карасам җырлатам. Бер карасам биетәм, бер карасам көлдертәм, баскан җирдән ут дөрләтәм, идәннәрне селкетәм. Бер, ике, өч, әйдә башлыйк икебез, син дә мин дә ул да, әйдә бергә биебез. Бер, ике, өч, әйдә башлыйк икебез, син дә мин дә ул да, әйдә бергә биебез. Син үзең дә күрәсең, хисләремне сизәсең, күңелемне күтәрәсең, янәшәмдә биерсең. Сихерләде карашың, нәкъ үзеңә караттың, сайлаган пар канатым, сине генә яраттым. Бер, ике, өч, әйдә башлыйк икебез, син дә мин дә ул да, әйдә бергә биебез. Бер, ике, өч, әйдә башлыйк икебез, син дә мин дә ул да, әйдә бергә биебез. Карасагыз миңа, көч бирәсез җаныма, кушылыгыз җырларга, күмегез алкышларга. Әйдә калышма, кушыл әйдә җырларга, шәп кәеф дус туганга, бергә булганда.
Bir, iki, üç, eyde başlayık ikimiz. Sinde minde oldu eyde birge biyimiz. Bir, iki, üç, eyde başlayık ikimiz. Sinde minde oldu eyde birge biyimiz. Başlayık ikimiz. Sinde minde oldu eyde birge biyimiz. Bir, iki, üç, eyde başlayık ikimiz. Sinde minde oldu eyde birge biyimiz. Sinde minde oldu eyde birge biyimiz. Xaridиновlar ise şulayıq Allah'a şükür gine deyip yılmayıp koydular. Uzun barışı yıl alarga türlü ülkede zor oңышlar getirgen. Kilesi yılda igiligi, bäxiti bilen kilsin degen tilekler de jitkirdiler әле. Sizning bilen hiç şeksiz kilişem hem klibig'izni qo'shib jiberem. Dibe dibe yürek, yaşar zincirde. Tiksin tiksin direk, tiksin tiksin diye. Dibe dibe yürek, yaşar zincirde. Tiksin tiksin direk. Bürülende jullu yazlar jitkende. Almaların özerişin gözüne girek tüterge. Tiksin tiksin diye. Dibe dibe yürek, yaşar zincirde. Tiksin tiksin direk, tiksin tiksin diye. Dibe dibe yürek, yaşar zincirde. Tiksin tiksin direk. Aşağılarda matürünler, üsse yemli şeylerine. Şevşekleri atsın için sular girek siberge. Tiksin tiksin diye. Dibe dibe yürek, yaşar zincirde. Tiksin tiksin direk, tiksin tiksin diye. Dibe dibe yürek, yaşar zincirde. Tiksin tiksin direk. Başlar irten sayrı unut dalga direkte. Kış günelin anlar için mınlar girek yürekte. Tiksin tiksin diye. Dibe dibe yürek, yaşar zincirde. Tiksin tiksin direk, tiksin tiksin diye. Dibe dibe yürek, yaşar zincirde. Tiksin tiksin direk. Dinus Gafarov ise bik natijali uzdırgan bu yılını. Yolga barıp qaytgan, fotir algan. İlgiz Shayxraziyevga kelganda ul bulay deydi. 2022 yıl menim ijadim üçün bik oңышлы болды деп ойлайм. Konsertlar, festivaller, яңа jırlar, kliplar
Рәхмәт юлымда очраган барлык яхшы һәм ямьле кешеләргә ди җырчы. Фикрегезне ишеттек, хәзер сезнең клипны карап уссак та була. Sirli ko'zlarida o'shaq yonar. Anin ishga bilin jingil kulma qo'shib ola. Shahar o'ramandan otlab bora. Qoyirib mo'yinlarim iratlar qarab qola. Balki ko'nglinda siyarga in qaynar tilak. Sening to'rinda ko'brak bilirga kerak. Kim qizi bo'lasan, kimdan so'raysan, yuragim suyuga tansiq, hey, totar bizni. Kim qizi bo'lasan, kimdan so'raysan, yuragim suyuga tansiq, hey, totar bizni. Ardından qalışmay atlab baram. Onun tıynaklığından men özüm süzsüz qalam. Qarashından kışıntıyam. Tatar illik kugunda yıldız bulup yan. Belki ko'nglinda siyarga in qaynar tilak. Sening to'rinda ko'brak bilirga kerak. Kim qizi bo'lasan, kimdan so'raysan, yuragim suyuga tansiq, hey, totar bizni. Kim qizi bo'lasan, kimdan so'raysan, yuragim suyuga tansiq, hey, totar bizni. Umutlarında bir bugün var dünyana unutkan ol. Eyde to'xtama, devam etsin, varsa da şulay gel. Kim qizi bo'lasan, kimdan so'raysan, yuragim suyuga tansiq, hey, totar bizni. Kim qizi bo'lasan, kimdan so'raysan, yuragim suyuga tansiq, hey, totar bizni. Kim qizi bo'lasan, kimdan so'raysan, yuragim suyuga tansiq, hey, totar bizni. Kim qizi bo'lasan, kimdan so'raysan, yuragim suyuga tansiq, hey, totar bizni. Дуслар, тапшырыбызны карамыйча калсагыз, tntv.tatar сайтына кирип, үзегезгә уңайлы вакытта карый аласыз. Шунда ук яраткан җырчыгызга тавыш та бирә аласыз. Тизрәк кушылыгыз. Ялмайган ясьләр югалды, хәзер калтырап әсәләр. Максуди күзләр нигә кирәк иде яралы сүзләр. Тирән яра әллә яңа, ләкин аңа юк дәва. Уйлана җаным төннән, уйлана көнен, эсли юлларын, сөюнең сәрен. Сагынам кирәк, сагына йөрәк. Акылайда җанга юк, оныта алмый бары. Әйләнә туктамый, мәхәббәткә кайда юк.
gövdənin min həmula Hüsülə yürək soğuna Anlay minnətinin barı aygına Nigə kiləsin düşümdə yanıma Önümdə yox soğuşudu canımda Yılmayğan yazılar yoğaldı Həssir qoldurub bizlər Mansub dik gözlər Nigə kirək küdə yaralı sözlər Tirək yara hələ yana Lakin ona yox nə var Uylana canım gündən Uylana ülkənin İzliyorlar suyunun seren Sağınım gerek Sağına yürek Akıllayda şonğa yok Unutalmay barı Heylene doktamay Məhəbbətli qayda yok Hazır dostlarım, tezdən absolut klipni aşıqlarımız. Hazırga bütün rezidentlar bilan dağın bir qat tanışıb gedik. Sen hamanda sir bo'lib qol Yo'qolma topilmada Ko'ngil qillarina boshqa Ruxsatsiz qo'g'ilmada Sen hamanda sir bo'lib qol Yo'qolma topilmada Ko'ngil qillarina boshqa Ruxsatsiz qo'g'ilmada Sanam aşık kök Ömür minutların Bizi biteli Yaşap duymadık Sanam aşık kök Ömür minutların Bizi biteli Yaşap duymadık Yaratsan o'zing gitmaysan Yaratsan baxit tilaysan O'zingdan ketganlarga Sen qo'ylarda jonim Ömür o'tgan sayin Sog'inaman seni tag'indan So'ng bo'lsa da ko'rib Butunlay gadiyib Qaytarasım kile yanıma Seni kaldırma Yazlarına kaldırma Yalnızımdı Utlarına yandırma Seni kaldırma Yazlarına kaldırma Yalnızımdı
yetekleşir Seni tuğan etken Qaytığını kütken Tuğanların barın Unutma Seni tuğan etken Qaytığını kütken Tuğanların barın Unutma Qoy vaqt shulay bo'la ayye o'yindan aymoqchiga ayye muhabbatik vaqtga ayye hech de bo'ysunarga tilami birda Bir, iki, üç, eyde başlayık ikimiz Sinde minde oldu eyde birge biyimiz Bir, iki, üç, eyde başlayık ikimiz Sinde minde oldu eyde birge biyimiz Tiksin tiksin diye Dibe dibe yere Yaşar zincirler Tiksin tiksin diye Tiksin tiksin diye Dibe dibe yere Yaşar zincirler Tiksin tiksin diye Kim kızı bulasın Kimden sırıysa Yüreğim suyuge dansın Hey doktor kızı Kim kızı bulasın Kimden sırıysa Yüreğim suyuge dansın Hey doktor kızı Kulağına canım tenen Kulağına hükenen İzliyorların Suyunun seren Sağınım gerek Sağına yürek Top Clip hit paradında jırşı Ilvina. Аны biz bu yılını Яңа Yıldız проектында jüri bularak da күрдек. Гомумән барысында бик канәгать ул. Киләсе еллар тагын да күбрәк бәхет һәм уңыш алып килсен дигән теләктә җырчыбыз. Мен yarattım Hıyallarım күпер үрді Тұрмыш күпер Әйтерсіңлән озғатырды Татлы сүзләр Җилләр булып иркәләде Суга салды Сагыш дигән җилкәннәрне Мин яраттым Яратамын һаман Сөюдән ләйсән Булып җиргән таман Ышанмасаң Йөрәгемнән сора Мин яраттым Яратасым килеп тора Ышанмасаң йөрәгемнән сора Мин яраттым Ышанмаган иде җаным Сөю утра Уртасында басып калдым Урадылар Як-ягымны шәшкәгеләр Куенымда Тибрәттеләр кайнар төннәр Мин яраттым Яратамын һаман Сөюдән ләйсән Булып җиргән таман Ышанмасаң Йөрәгемнән сора Мин яраттым Яратасым килеп тора
Meni yaratdi. Yaratılım edi şunlap. Бәхет жыры құлағымда тұрды шыңлап. Мен яраттым, яратамын хаман. Сөйден лейсен, болып жүрген тамам. Ышанмасаң, жүрегімнен сұра. Мен яраттым, яратасым келіп тұра. Ышанмасаң, жүрегімнен сұра. Нәтиҗәләр ясалды, клиплар карадык. Топ клип хит парадының бу елгы ахыргы чыгарылышында да нокта куям. Якынлашып килүче яңа еллар белән сезне, яңа еллар сөенечле хәбәрләр белән башланып, уңышлыгына дәвам итсен. Мин Рената Тей сезнең белән саубуллашып торам. Хуш киләсең яңа ел. Һәм әлбәттә, бүгенге кичне TMTV белән бергә үткәрергә онытмагыз. Кызыклы шоу программа, популяр җырчылар, булар барысы да бүгенге кичтә. Яңа елда бергә булыйк.